27 апрель көнне Кырлайга зур кунак кайтты. Татарстанның беренче башлыгы Минтимер Шәймиев биредә Габдулла Тукайның 130 еллыгына багышланган бәйрәм тантанасында катнашты. Президентлык вакытында моның сыман чараларда тиз генә чыгыш ясап китү каралса, бүген Шәймиев чын күңелен биреп, Кырлай халкы белән дусларча якын сөйләшеп, ашыкмый гына ярты көн диярлек Кырлай урамнарын йөрде. Бәйрәмнең төп яңалыгы Кырлайда яңартылган Сәгъди абзый йортын ачу булды. Билгеле булганча, Габдулла Тукай бу йортта балачагының иң бәхетле мизгелләрен кичергән. Әлеге йорт музей буларак эшләсә дә, озак еллар начар хәлдә булган. Бакча өлешен бөтенләй үк алабата баскан. Быел исә өлешчә дәүләт ярдәме белән шәхси ширкәт хуҗалары әлеге комплексны торгызуга күп көч куйган. Йортның арт ягында Сәгъди абзый белән Габдулла Тукайны былтыр белән шүрәлене сүрәтләгән яңача образда тимердән ясалган сыннар урнаштырылган. Шулай ук бакча артындагы чишмә яңартылган. Минтимер Шәймиев бу эшләрне күреп, бераз хискә дә бирелеп алды. Әлбәттә, яңарышларны ул югары бәяләде. Кырлай халкы исә Шәймиевне үз халкының каһарманы сыман кабул итеп, бу көнне чын күңелдән бәйрәм итте.